Татар информ агентлыгында татар теле курсларын оештыруга багышланган матбугат конференциясе булып узды. Казан федераль университетының филология һәм мәдәниятара багланышлар институты директоры Радиев Җамалетдинов һәм курсларны оештыручылар татар теленә өйрәтүнең быелгы үзенчәлекләре белән таныштырдылар. Телне өйрәнү курслары берничә ел эшләгәч, былтыр пандемия сәбәпле туктатылган иде. Быел курслар Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе ярдәмендә эшен дәвам итә. Башкалабыздан тыш укулар университетының Алабуга һәм Чаллыдагы филиалларында да уза. Беренче этабы февраль ахырында башланып, майга кадәр узар дип көтелә. Икенче этап көз айларына билгеләнгән. Татар телен өйрәнү курсларында шөгыльләнү өчен башта теркәләргә кирәк. Белешмәләр белән университет сайтыннан танышырга мөмкин. Бүгенге көндә инде әлеге курсларга теркәлү бара, дәвам итә. Мин барлык әлеге курслар белән кызыксынучыларга мөрәҗәгать итәм. Курсларга язылу өчен Казан федераль университетының сайтына кирергә кирәк һәм бүгенге көнгә 900-дән артык кеше әлеге курсларга йөрергә теләк белдергән һәм үзләренең гаризаларын калдырганнар. Бу әлбәттә безнең 19-нчы елда уздырылган саннарга караганда күпкә артыграк. Бу 900 кешенең 600-ләбе Казаннан, калганнары Чаллы, Алабуга шәһәрләренә туры килә һәм шулай ук башка төбәкләрдән, башка илләрдән дә курсларга язылышулар бар.